Сәлем дуслар, менің есімім Зилә, һәм бүгін біз Қазан Федераль университетында. Оқу елы гүрләп башланып китте, һәм бүгін біз түрлі курс студентларынан, һәм хәтта студент түгелләрдән дә оқу турында, студент тормышы һәм гомумән университет турында беренче сорау бирәбез. Нәрсә килеп чыгыр микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Кызлар, сәлем, сез ниченче курста укыйсыз? 3-нче. Исемнәрегезне әйтсәгез тагын. Алсу, Лилиана, Иделя, Алсина, Айзида. Benim ismim Aziz Mansurov, ben birinci kursta okuyorum. Benim ismim Мәдинә, беренче курс студенты. Минем исемем Эльзира, мен дә беренче курста. Менің есімім Рамазан, мен 3-нче курста. Флеш, сәгидем, сез ниченче елда университетта тәмамладыгыз? Biz üniversitede Sovet çağında okuyan edik. İyi. 1989 yılda tamamladım. Әхәр мен сиңа студент тормыш турында беренче сорау бирәм. Беренче сорау, Россиядә студентлар көне кайчан билгеләнеп үтелә? Студентлар көне Татьянин день. Татьянин. Қарайсыз, январь ничәсе дейме? Менә январь ничәсе дейсе туры. 20-нче әле бу. 22-се ме? 25. Ну, кайчан алып машу. Январьда икән беләм. Кайчан безнең сессия бетә? Татьянин. Татьянин день. 25 январь. Ne, bunu studentlarning o'zlari bilirga teshindi. Biz ul bayramga qatnashishimiz yo'q-da, lekin yanvar oyida 25 yanvarda deb bilaman. Студент. Bilmiyorum. Январь. Бәлки датасын угадаешь дәргә. Birisini de bilmiyorum. Yani, 7 yanvarda. Кыз айларында түгелме? Ел башы дим. Январь Январь. 25 январьда безгә бәйрәм итәргә. Имтихан алдыннан халяваны чакыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ал китапны ачасың, укыйсың, шул халява уфра кирәк. Халява белмим, мин укыдым. Укыдым да, бирдем дә. Оқырган юк мин. Андай бер турында уйлаган юк. Әзерләнергә кирәк. Багыңа чыгып чыгарабызмы? Ничә тапкыр? 3. Men endi гомумән гомерем буенча ниндидер кичкә ышанып, ниндидер üstten төшерәл дигән өметләр белән яшәмәдем дә һәм алай була дип тә ышанмыйм. Шуңа күрә бернинди киңәшем юк. Укырга гына кирәк вакытында, яшь вакытта укыган әйбер бик тиз истә кала һәм шуңа күрә кат-кат укымыйча да бәлки кайбер фикерләрне, бәлки шушысыдыр җиңел юл. Бәлки шулдыр. Halyavani chaqirish uchun bilmayman, men bir kun o'tdan o'qiyman. Yirik bolalar bilan tanishtirib. Har saat sepni aytам. Сәгатьтән 12-дә ачасың тәрәзәңне, чыгарасың студенческийңне, 3 тапкыр кычкырасың: халява приди, халява приди, халява приди. Тиз генә зачеткыңны яп куясың да халяваны тотып, һәм зачеткыңны мендәр астына куеп җибәрсең. Россиядә югары белемне ничә тапкыр бушлай алып була? Бер тапкыр. Бушлай. Bizning elimizdə bir tapqır oku mümkünlüğü var, төләүсез. Әлбәттә, аның өчен шул ук имтиханнарны әйбәт бирү кирәк. Башкача булмый. Студентлар койрык дип нәрсәне атыйлар? Үзләренең әҗәтләрен укытышлар алдында. Бирелмәгән зачетларны, бәлки экзаменнарны. Кирәгәрин. Бирелмәгән Зачет verilmeden зачет ödenmeden. Студентларның инде койрык дип атаган әйберләре шактый булырга мөмкин.
имтиханнардан соң теге халяваны көтүп яткан студентларда кыйрыклар үскәнен күргәнебез бар үзе. Андай кыйрыклы студентлар сирәк кенә булса да бездә дә тутфакта да була. Ләкин андай кыйрыклы жануарлар бездә булмаса әйбәтрәк булыр иде. Соңғы сұрау, Қазан университетына нешенші жылда негіз салына? 1800. Так, вырежьте, 1800 чья? 2010 yılda birleşkenini bilem. Ел Қазан федераль Федераль университеті. болады. Әміне именно бірінші тапқыр Қазанда университет нешенші жылда ашылған білесіз бе? 1804. Дұрыс. 1804 жылда. Казан университеты дип түгел, Казан император Казан университеты дип аталган иде иң ачылган вакытында. Һәм аның тарихы инде 200 елдан артык тарихы бар. Әлбәттә 1804 елда беренче тапкыр уку йортының ишекләре ачыла. Ләкин ул инде иң беренче үк менә шушындай кыяфәттә булмый, әлбәттә шактый тарих үтә. Инде безнең Казан федераль университеты 11 елда менә инде 11 ел әлеге яңа форматтагы университетыбызга. Рәхмәт сезгә, без эшләр Уңышлар телим кызлар. Рәхмәт.